Исәнмесез. Юаннар көзгісі сәхифәсінде сөзні мәдәни жұмғадан башлайық. Чөнки бу чынында Юан, Толстушка газет, атнаға бір шыға, бу елы 2 Юан газетке, яғни соңғы 2 атнадағы номерларға ихтибар итәбез. Ни өчен? Узган күзәтү вакытында біз Татарстан журналына зур ихтибар беріп, мәдәни жұмғаға вакыт калдырмаган идек. Махсус рәвештә дип әйтегәндә. Мәдәни жұмғаның 45-нче санында birinci bitte Rudolf Nureyev heykeli hem zor җитәкчеләр hem heykelin avtoru Uzet Seriteli resimleşken. Karağız әле. Nindi matur heykel. Çünkü fotoğraf bu noktаны topkan. Nәк шушы урыннан караганда Rudolf Nureyevның хәрәкәте дә, heykeli de matur. Аның янында басып торган җитәкчеләр дә бик мөлаим гармоник килеп чыга. Чынында бу зур вакыйга. Мәдәни җомгада милли тарихка багышланган материаллар күп була. Депутатларның Исхакый музейына Чистайга барып кайту турында зур материал бар. Шулай ук сәхнә рубрикасында Тинчурин театрының юбилейы ничек үткән һәм анда куелган яңа спектакль Гөләндәм туташ хатирәсе ул Әмирханники буенча шул турда язма бар. Зур һәм кискен мәкалә дип әйтер идем мин Идел белән Урал арасындагы Берлин дивары. Татарстанның төзелүенә 100 ел тулу уңайыннан Илнар Гарифуллин ике республика арасында кысылып калган. Бире иязе һәм Бәләбәй иязе. Ни өчен анда калган? Ни өчен ул Башкортстанда калганалар? Нинди бәхәсләр булган шул турда сөйләгәннәр. Әлбәттә, бирене яки Бәләбәйне Татарстанга күчерү турында сөйләмибез. Ләкин тарихта шундый фактлар булган. Нинди республиканы булырга тиеш? Ул вакытта әлбәттә милли состав халыкларның нинди телдә сөйләшүен дәүләт чиген белдергәндә артык игътибар итеп тормаганнар. Һәм хәзер Берлин стенасы кебек булмыйча дуслаштыра торган күпер булып хезмәт итсә, бу районнар, татар яшәгән районнар яхшы булыр иде. Шул газетта София Эмренең әтисе турында хатирәләренең соңгы өлеше. Әйе, Әхмәдвәли Мәңгәрле, үзенең туган авылы Мәңгәр исемен йөрткән кеше, зур эшкуар Төркиядә яшәгән, шунда вафат булган һәм ул милләткә хезмәт иткән. Ул Казан журналын чыгарырга да Төркиядә ярдәм иткән, Сабан туйларында үткәргән. Карасаң, качак гаилә, социализм килгәндә, большевиклар килгәндә качып киткән кешенең гаиләнең язмышы. София ханым үзе дә хәзер инде бу дөньядан күчкән, ләкин аның шушы язмасы әтисе турында, зур эшкуар турында хатирәләре калган. Милләт тарихын этнотуризм аша дигән язмада Фәүзия Байрамова язмасы бу. Үзегез беләсез, хәзерге сәфәрләрнең милли язмышлар һәм милли җирләр тарафыннан үтүе турында сөйләнә монда. Казан арты мөгъҗизәсе дип аталган язмада Этне театры турында әйтелә һәм бу бик зур кызыклы язма һәм бу театрның, авыл театрының милләткә мөнәсәбәте нинди икәнен аңлашылсыз инде. Нәкия ханым Гаяз Гыйләҗевнең тормыш иптәсе Гыйләҗева, аның укытучылык турында, ул татар теле укытучысы, язмасы беренче чирек тәмам дип аталган. Һәм шул ук санда кирәк бит. Тагы тарих. Тарихи турында матур рәсемнәр эшләүче Канафи Нафиковка 80 ел тулган, язмасы дөрес әйтелгән фикер дияргә мөмкин моны, ләкин барыбер татар халкын җиңелгән дип кабул итеп булмый әлбәттә. Әгәр дә үзенең тарихын онытса, ул халык җиңелә. Тарихын, телен, милли үзаңын саклаган кеше, ул җиңелми, аны берникем дә җиңә алмый. Инде 46-нчы санга да күз салыйк мәдәни җомганың. Бу санда да зур, кызыклы, әһәмиятле, актуаль язмалар бар. Мәдәни җомгада музейлар турында язма бар. Музейлар сәяхләрне җәлеп итә дип атала ул. Татарстанда 160 дәүләт һәм муниципаль музей, 230-дан артык ведомство, берничә дистә шәхси музейлар бар. Күпме музей, күпме мәгълүмат, күпме байлык. Барабызмы без анда? Кызыксынабызмы? Бу музейда бит безнең тарихыбыз язылган. Шуңа күрә әлеге язмага игътибар итәргә кирәк дип уйлыйм мин. Һәм шушы ук газетның 4-нче битендә башка җирдә булмаган, бары тик Татар информда гына күренгән кызыклы документ. Ул да булса ата-аналарның тормышына бәйле.
Күптән түгел Казанда IT паркта ата-аналарның җыелышы булды. Анда зур түрәләр булмаса да, кызыклы һәм актуаль булды. Министрлар булмаса да, аларның язмышына бәйле, аларның вазифасына бәйле сүзләр әйтелде. Инде шушы конференциядә кабул ителгән резолюциядә Дәүләт Думасына да мөрәҗәгать итәргә, Россия Мәгариф министрлыгына да мөрәҗәгать итәргә, Татарстан хөкүмәтенә дә мөрәҗәгать бар. Дәүләт Советына, Мәгариф һәм министрлыгына да мөрәҗәгать бар. Ата-аналарга да мөрәҗәгать бар. Менә нинди кызыклы документны Мәдәни җомга бастырган һәм аны бастырмаган яки укымаган милләттәшләр яки зыялыларыбыз алар тулы-канлы ниндидер чын милли милләтпәрвәр дип аталырга хаклы түгелдер инде. Диләвер Усман, Кырым татары егете бездә укып киткән 200 еллык золым дигән менә рәсемнәр белән күрсәтелгән Кырым татар халкының язмышы, ничек итеп алар яуланган, кулган, әсирлектә сөрелгән язмышы турында әйтелгән. Шулай ук анда минем керәшем туганым дигән язмада керәшен татарыннан булган Егор Уткин турында Вахит Имамовның мәкаләсе бар. Кырым татарлары да безнеке, керәшен татарлары да безнеке, гомумән татарлар безнеке, һәм алар бер-берсен татарлар онытмасын гына. Шушы уксанда Илгизәр Хәсәнов язмышына һәм аның иҗатына багышланган рәсемле зур кушбет басылган һәм инде игътибар итсәгез теге узган санда мәңгәрлеге турында булса, бу юлы Исхакый кызы Сәгадәт дигән хезмәт, кызыклы шәхес, зур шәхес Исхакый белән бәйләнгән. Бу турыда Лена Гайнанованың язмасының беренче өлеше. Әйе, булар китап кебек язмалар. Кай вакытта китаптан алыналар, ләкин аларның әһәмияте дә шундый китап кебек инде. Шулай ук этнотуризм темасы дәвам итә бу санда. Бөек ана турында 2 кешенең хезмәтенә багышланган язма бар монда. Ул да булса Фәүзия Байрамованың Ана дигән китабы һәм Әркай Зәйнуллинның Нәгыймә пьесасы. Бу Шыңгыз Айтматовның әнисе Нәгыймә ханымга багышланган әсәрләр һәм Мәдәни җомга шушы әсәрләргә игътибар итә. Соңгы биттә Мәңгелек буран әсәре спектакль Шыңгыз Айтматов уенча куелган спектакль Камалда чыкты. Аның турында репортаж бар. Шулай итеп Мәдәни җомганы соңлап булса да йырып чыктык. Ватаным Татарстан газетында татарча әйлән-бәйлән кирәкме дип Курчак театрында татарча спектакльләр булмау турында сүз куерту бар. Дөрестер бәлки. Шул ук вакытта әйтергә кирәк, менә шундый татарча балалар тамашаларына балаларны үзебез илтмибез, оныкларыбызны алып бармыйбыз, яки аларны өйрәтмибез әкиятләргә яки сөйләргә. Билетларны алмыйбыз. Шуңа күрә спектакльләрне дә сәхнәгә чыгармый торалар. Яңа ел вакытларында, каникул вакытларында Курчак театрына баргач, татарча спектакль булсын дисәк, балаларыбызны өйдә сөйләштерергә һәм шунда ук итеп күрсәтергә кирәк. Халык газетасы Акчалакта гадәттә беренче битенә генә күз салсагыз, Таһир Абийник бурчыла яки Мулланы кем кыйнаган, моны карагыз. Рәмзия Закирҗанова әйтә, ирем мине йылы-йылы аякка бастырды. Бәйгебез ахырына якынлаша, ягъни Акчалак газеты үзе исән-сау үзенең юлыннан бара. Татарстан яшьләр газетасының бу санында кискен милли проблемаларга язма юк, ләкин инде әдәби, рухлы, зиялы кешеләргә күп кенә язмалар күрсәтелгән. Шәһри Казанга бу юлы насип булмады, игътибар итәргә күрәсез, вакыт та бетеп бара. Татарстан яшьләрен аңлы рәвештә ачмасак бу юлы Шәһри Казан кул астыбызда әле шушы кешелкемгә кертерлек форсат булмады. Ахырда әйтик тагы, менә бит кирәк тагы урысча газет. Стратегия 6, татар халкының стратегиясе турында Рәшит Әхмәтов шифаханәдә яткан килеш һаман яза, таләп итә һәм анда да Тишков, академик Тишковның язмасы һәм инде аңа каршы татар зиялыларының мәкаләләре дә бар, ягъни урысча чыккан юка Звезда Поволжья газеты татар милләте өчен көрәшүен дәвам итә. Без дә йоклап ятмыйк туганнар. Хәзергә сау булыгыз.